Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда сезне мен Ләйсән Ханова сәламлейм. Бүгенге төп темаларыбыз белән танышыгыз. Суровкада күлне бүлешәләр. Бер якта җирлек халкы, икенче якта төзүче оешма. Хаклык кемдә? Татарстанны яратам, сайлауга барам. Әлеге акция нәрсә белән үзенчәлекле? Экосумка нинди була? Картиналар галереясында үзенчәлекле күргәзмәне күрми калмагыз. Суровка бистәсендә күлне бүлешәләр. Халык поселоктагы бердән-бер күлне яклап күтәрелде. Алар сулык янында төзелеш булуны теләми. Тик хәл катлаулы, чөнки күлнең яртысы җирлектә яшәүчеләрнеке, ә икенче өлеше төзүче оешманыкы. Урында безнең хәбәрчебез дә булып кайтты. Суровкада бердән-бер күл янында әле берничә көнлек кенә тимер казыклар барлыкка килгән. Бу биредә төзелеш башланачак дигән сүз. Һәм әлеге күлне күмәчәкләр. Здесь и рыбу ловят, и купаются. Зимой на коньках вот сейчас здесь в хоккей все играем. А вот один сейчас хочет взять его, загородить, отобрать у нас это. Все это здесь это водоем. Һәм бу төзешкә каршы бердән-бер дәлил түгел. Җирлектә яшәүчеләр әйтүенчә, күлне күмсәләр, шишмә юлын үзгәртәчәк һәм патваларны су басырга мөмкин. Өстәвенә янгын чыга калса да күл коткару чарасы булып торган. Машиналар суны нәкъ биредән алган. Здесь очень много сейчас домов, которые из дерева построены, то есть деревянные. И, боже упаси, если какой-то пожар где-то случится. Я помню, что когда у нас крыша горела вот на нашем доме, пожарная приехала, и она была пустая, без воды. Экологлар әйтүенчә, әлеге объектка бер яктан гына карарга ярамый. Күл дамба белән икегә бүленгән. Участокларның берсе җире белән бергә аерым бер хуҗага карый. Ул аны сатып алган. Если он находится в границах земельного участка, то он принадлежит владельцу данного земельного участка. И, естественно, владелец этого участка может застраивать его. В принципе, он может его огородить, может его даже засыпать. Ә икенче яктан караганда сулык янында ике кешенең участоклары урнашкан. Бирдә төзелеш башлана икән, бу сулыклар турындагы кодексны буза дигән сүз. Данный водный объект, он должен находиться полностью в границах земельного участка. И земли эти не должны ни в коем случае делиться. Вот этот водный объект, к нему мы должны применить совершенно другое законодательство. Здесь свободный доступ граждан должен быть обеспечен. Димәк, сулык җирлектә яшәүчеләрнеке дә, төзүченеке дә булып чыга. Шулык мәйданның бер ягында шәхси йорт төзи башлыйлар дигән сүз. Икенче ягында кешеләр су коеначаклар һәм балык тотачаклар. Экологлар ышандыруынча, чишмә бары тик җирлек кешеләре өлешендә генә ага. Димәк, Суровкага су басу янамаячак. Башкарма комитетта 2 вакантлы урын бар. Бу хакта шәһәр мэры журналистлар белән очрашуда белдерде. Бүгенге көндә мәгълүмати сәясәт идарәсенә җитәкче эзлиләр. Кандидат журналистика өлкәсе белән яхшы таныш һәм 2 дәүләт телендә белергә тиеш. Әлеге структураны булдыру турындагы карар май аенда узган шәһәр советы утырышында кабул ителгән иде. Алдынгы үстерелешле территория, ягъни тор мәсьәләләре буенча башкарма комитет җитәкчесе урынбасары кенәфиенә утырган Илдар Тимергалиев урынында бушады. Ул моңа кадәр җир һәм мөлкәти мөнәсәбәтләр идарәсе башлыгы иде. Бу идарәгә дә хәзер яңа җитәкче кирәк. Подбираем кандидатуру. Будет кандидатуру мы ее назначим, безусловно. Естественно, все те вопросы, которые касаются управления земельных и имущественных отношений, они и дальше будут выполняться в строгом соответствии с теми законными и нормативными документами, которые определены для данного управления. Мөнәсәбәтләр бузылса, телефон аша ярдәм итәчәкләр. Республикада гаиләләр өчен кайнар элемтә телефоны эшли башлады. Аның номерын экраннарда күрәсез. Телефон аша кризис чоры кичергән парлар профессиональ психологтан киңәшләр алырга мөмкин. Ярдәм бушлай һәм аноним рәвештә күрсәтелә. Татарстанны яратам, сайлауларга барам. Бүген Азатлык мәйданында шул исемдә акция узды. Чараның максаты 18 сентябрьдә узачак сайлауларга күбрәк халыкны җәлеп итү. Активистлар мәйданда һәр тавышның никадәр мөһим булуын аңлатты. Шәһәрдәшләр республика картасында стикер белән үзләренең районын билгеләде. Аларга истәлекле сувенирлар тапшырдылар. Әлеге карта янында төшкән фотосурәтләрне Люблю Татарстан, Иду на выборы һәм Я иду на выборы хэштеглары астында интернетка куярга мөмкин. Социаль шелтәрләрдә мондый фотосурәтләр саны берничә йөзгә җыелган инде.
На что же направлена наша акция? Так это на повышение электоральной активности всех граждан Республики Татарстан. Акция проводится во многих городах Республики Татарстан, таких как Менделеевск, Альметьевск, город Казань и, конечно же, Набережные Челны. Мне кажется, каждый человек должен проголосовать, и каждый голос, он решающий. Да, я считаю, это моя гражданская позиция, это долг перед моей страной. И 18 сентября я буду голосовать. Я считаю, что мой голос важен, и он решающий. Мобиль пунктларда үз эшен дәвам итә. Белгечләр шәһәрдәшләрнең зарларын, теләкләрен теркәп бара. Чираттагы күчмә пункт Зәп бистәсендә урнашты. Салкын булуга да карамастан халык үз ышанычлыларына проблемаларын җиткерергә ашыкты. Мондый пунктлар шәһәрдә инде 1 айдан артык эшли. Иң күп зарлар коммуналь хуҗалык, мәгариф һәм сәламәтлек саклау тармакларына кагыла ди белгечләр. За период работы мы собрали 179 наказов для кандидатов в депутаты Государственной Думы. У нас еще впереди 2 дня, завтра, послезавтра мы работаем. С точками, где мы будем стоять, в каких местах, можно ознакомиться на сайте партии «Единая Россия», там все представлено. Көзгө салкыннар чигенергә уйламый, әбиләр шуага октябрьдә гына җитә синоптиклар. Кышка да озак калмады. Күпләр инде бүген үк салкыннарда ни киясен кайгырта. Кышкы киемнәр сайлый. Ул затлы да матур да булырга, иң мөһиме иясенә шарга тиеш. Күп кенә хатын-кызлар әлбәттә яңа тон турында хыяллана. Аны сайлаганда нәрсәгә игътибар итәргә соң? Киләсе сюжетыбызда карагыз. Озын һәм кыска заманча туннар чәшке һәм мутоннан баш киемнәрнең төрләрен санап бетергесез. Күңелеңне инде интели шунысын сайлап ал. Бәяләре кулай, бөтен үлчәмнәр дә бар. КамАЗ мәдәният йортында тун базары дип исемләнгән ярминкә ачылды. На нашей выставке Безнең күргәзмәдә Пятигорскидагы 5 фабриканың туннары урын алды. Аларны теккәндә бары тик яхшы материаллар гына кулланыла. Без сыйфатлы туннар һәм аларга кулай бәяләр гарантиялибез. Туннар сыйфаты өчен борчыласы юк. Пятигорский инде күптәннән Россиядагы иң алдынгы мех фабрикаларыннан исәпләнә. я уже приобретала здесь несколько лет назад шубу. Мин берничә ел элек биредә тун алган идем. Хәзер яңа төрләрен киеп карарга килдем. Инде баш кием алдым. Биредә барлык эштәгеләр өчен киемнәр бар. Шуңа күрә теләгән һәркем килә ала. Здесь очень большой выбор шуб. Монда бик әйбәт туннар, бик матур сыйфатлы, бик әйбәт дусларны да чакырачакмын. Әле һаман да күңелегезгә охшаган тун таба алмыйсызмы? Туннар ярминкәсенә ашыгыгыз. Күргәзмә 13 сентябрьдән 18 сентябрьгә кадәр иртәнге 9-дан кичке 7-гә кадәр эшләячәк. Картиналар галереясында графика әсәрләре күргәзмәсе ачылды. Аны Александр Халдеев исемендәге иҗат остаханәсе оештырган. Күргәзмәдә 30лап чаллы рәссамының Федераль университет Кама сәнгать һәм дизайн институты студентларының иҗат эшләрендә күрергә була. Бирдә үк «Экосумка» дип аталган сәнгать проекты да тәкъдим ителә. Графика йорты күргәзмәсе 25 сентябрьгә кадәр эшләячәк. Тулырак мәгълүмат безнең хәбәрчебездән. Графика йорты күргәзмәсе Александр Халдеевның шәһәрдә эстамп сәнгате үзәге ачу идеясы чагылышы. Биредә күп төрле басма графика тәкъдим ителә. Әсәрләр төрле техникада эшләнгән: монотипия, катыргыдагы гравюра, линогравюра, каллография, карборандум. Эшләрнең бер өлеше галереядагы эстамп кабинетында иҗат ителгән. Эстамп ул кәгазьдә басылган график әсәре. Вообще искусство печатной графики. Басма графика сәнгате күп кырлы. Әсәрләр айрым бер формада басыла. Форманы ясау юллары да үзгә. Картиналар галереясындагы әлеге күргәзмәдә төрле техникада эшләнгән эстамп әсәрләре белән танышырга мөмкин. Үз кулың белән экосумка бизәп карарга да була. Бу киләчәк модасы ди оештыручылар. Монда оригиналь печать ясау мөмкинлеге дә бар. Здесь художники расписывают экосумки. Монда рәссамнар экосумкаларга рәсем төшерә. Экосумкалар киләчәктә киң таралачак. Алар модада һәм үзенчәлекле. Графика йорты күргәзмәсе 25 сентябрьгә кадәр эшләячәк. Рима Әхмәтова, Ксения Изосимова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шәһәр яңалыклары белән сез ТВ-Челны.ру сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Ә мин бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.